Без бик еш кына үз-үзебезгә ватанны сөю нәрсәдән башлана дигән сорау бирәбез. Җавабы бик гади. Хәтердән дияр идем. Сугыш афәтен үз җилкәләрендә татаган әфганчыларның сафы сирәгәя бара. Аларның каһарманлыгы дәвамчыларының хәтерендә алар белән очрашып, аралашуларда саклана. Русия шикләре дистәләгән 1000 километрларга сузылган. Алар судан да, коры җир ашада, һавадан да уза. Илебез шикләрен армияның элитасы булган шик саклаучылары гаскәрләре саклый. Нәкъ алар истәлегенә 22 октябрьдә тарихи Туган якны өйрәнү музеенда хәрби туганлык төбәк бүлекчәсенә һәм шик сакчыларына багышланган Әфганистан минем күңелем ярасы һәм Илеш районы шик саклаучылары дип исемләнгән яңа экспозициялар ачылды. Хәрби туганлык бөтен Русия ветераннар иҗтимагый оешмасы төбәк бүлекчәсе җитәкчесе Флорис Нурлагаянов белән берлектә сугышчы интернационалистлар һәм шик сакчылары 1-нче гимназия һәм 4-нче мәктәп укучылары чараның кунаклары булды. Флорис Тимермалих улы үз чыгышында залда утырган укучы егетләргә дәште. Так уж довелось. С далеких времен мужчины защищают свою родину, свою семью. Это была и Великая Отечественная война в Афганистане, после нас Чечня. Знаете, что была война в Сирии. Но ребята не должны бояться армии. Мы должны себя этому подготовить. Надо заниматься спортом, участвовать в зорницах, изучать войны, чтобы быть достойными защитниками нашего Отечества. Район мәдәният йорты хезмәткәрләреннән музыкаль бүләкләрне музейга килүчеләр барысы да бик теләп кабул итеп, алкышларга күмде. Һәм иң актив һәм кызыксынучан укучыларга сорауларга дөрес җавап кайтарган егет һәм кызларга Бердәм Русия партиясының төбәк бүлеге һәм Илеш Бакалы районнары имам-ахунды Рөстәм Абушахминнан бүләкләр тапшырылды. Әйе, хәтер исән чагында гына яшьләрдә ватанпәрвәрлек хисләре тәрбияләргә мөмкин. Шуны онытмасак иде. Исән чакта хәрби хәрәкәтләр ветераннары белән ешрак очрашып, яшь буында тарихка кызыксыну уятсак иде. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.